Сюда приходите. Давайте обработать руки. Эшкә килгәндә температураны үлчәп кертү оешмаларда янәдән гадәти хәлгә әйләнә. Яңа уку елы башыннан һәрбер югары уку йорты һәм мәктәпләрдә шундый ук тикшерүләр башланачак. Сәбәбе коронавирус белән авыручылар саны артудан. 3 атна элек 8, узган атнада 11%-ка күбрәк булсалар, соңгысында бу сан 30%-ка ук җиткән. Көзен хәл тагын да кискенләшергә мөмкин ди белгечләр. Прирост заболеваемости новой коронавирусной инфекции. Авыручылар саны арта, ләкин бу юлы вирусны җиңелрәк уздыралар. 95% кеше аны ОРВИ кебек кенә яки бөтенләй авыру билгеләреннән башка кичерә. Мондый очракларда алар өйләрендә дәваланалар. Авыручыларның күбесендә омикрон ачыклана, ә кентавр штаммы 2%-ны гына тәшкил итә. Сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, ул дельта штаммы кебек үк куркыныч түгел, ләкин хроник авырулары булучылар барыбер хастаханәләргә эләгә. Хәзерге вакытта безгә өстәмә койкалар кирәкми. Без һәр көн ситуацияны карыйбыз. 10% хәзер буш бездә. Шуңа күрә хәзерге вакытта ачырга яңа инфекционный госпиталь безгә кирәкми. Кирәк булса, 3 көн эчендә һәр госпиталь әзер шул койкаларны ачарга. Татарстан сәламәтлек саклау министры урынбасары сүзләренчә, вакцина ясатырга килүчеләр аз. 1,5 миллион кешенең 380 меңгә якыны гына ревакцинациягә килгән. Хәзер республикада Спутник Ви прививкасы бар. Ул җитәрлек күләмдә. Спутник Ви вакцинацияны мөмкин ясарга һәр хастаханәдә. Һәм без Казанда ачтык пункт вакцинации торговый центр Южныйда. Анда 10 сәгатьтән 7-гә хәтле мөмкин вакцинацияны ясарга. Авыруның билгеләре дә үзгәргән. Хәзер күрмибез ситуация кайчан пациентлар сизмиләр, сизмиләр. Хәзер алар температура белән өйдә яталар һәм тамак арда авырта. 60 яшьтән өлкәнрәкләр һәм хроник авырулары булган кешеләр аеруча куркыныч категория санала. Элегрәк прививка кадатучыларга Спутник Виның бер компонентын ясату да җитә. Башка төрле вакцина юк. Шулай ук грипптан да прививка кадыйлар. Мәгариф өлкәсендә эшләүчеләр өчен ул мәҗбүри. Роспотребнадзорда белдерүләренчә, аны ясатмаучыларны хәтта вакытлыча эштән дә азат итәргә мөмкиннәр. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.